Иң төп байлыгыбыз, әлбиттә, кешеләр. Бәрәкәтле Каргалы ере элек-электән буаттар дәвамында үзенең тәрән тамырлары, һәләтле һәм танылган шәхесләре менән дан тотты. Һуңгылары арасында Еникеевтар, Тәрегуловтар, Мамлиевтарны атырга мөмкин. Дворяндар нәселенә караусылар был искиткес күркәм яктарда яшәп, төрле тармакта матур хезмәт өлгеһе күрсәткәндәр. Каргалы элек-электән мәдәният, мәгърифәт, аң белем бирү сагы була. 19-нчы буат адагы 20-нчы буат башында авыл үсешенә генә түгел, өяз, губерния һәм артабан республиканың социаль-экономик, рухи, мәдәни үсешенә лә зур йогынты яһаган уку йортлары ачыла. Бүген Каргалы ерендә эшһөяр, уңган, юньсел, тату һәм изге күңелле халык яшәй. Бунда милли гореф-гадәтләрне, йолаларны кадерләп хаклайдар, уны буындан буынга тапшыра киләләр. Авыл биләмәһе башлыгы Илфер Ишбулатов әйтүенсә, сәламәт тормыш рәвеше тап рухияттән башлана. Бүген авылда 236 кеше яшәй. Уларның күбеһе шәхси хуҗалык тота, урындагы авыл хуҗалыгы предприятиеһендә эшләй. Авыл ерендә бөтәһенең дә тормышы көнитмеше күз алдында. Урында яшәүчеләрнең күбеһе асаба халык. Бездә имен булмаган гаиләләр юк тиярлек. Әлбиттә, тормыш булгас төрле сактар була. Кемдер яңылыш адым яһап та куя, кемдер дөрес юлдан тайпылып китә. Мәсәлән, бер гаиләлә ир яшел йылан белән дуслашып алды. Әмма без уның был кылыгына шунда ук кәртә куйдык. Бындай очракларда бөтә ысулларны ла эшкә егәргә туры килә. Авыл биләмәһе башлыгы, урындагы фельдшер, имам-хатип катнашлыгында профилактик әңгәмәләр һәм башкалар. Кәрәк икән, табибларга мөрәҗәгать итәбез. Хәмер хәллегеннән сыгырга ярдәм итәбез, чөнки искелек ысын мәгънәһендә яман сир ул. Былтыр исәптә имен булмаган бер гаилә бар ине. Уртак күз менән гаилә башлыгында улауга ирештек, уны эшкә урнаштырдык һәм ахырда гаиләне исәптән төшердек. Шунысын хәдәгестән алырга кирәк. Касандыр туган төяктәрен ташлап сыгып киткән авылдашлар кесе ватаннарына кире кайтһын. Яшьләр авылда калһын, бәхет эзләп ситкә сыгып китмәһен өчен бөтә шарттар да тудырыла. Күптән түгел авылда балалар мәйданчыгы урнаштырылган. Балалар буш вакытларын сәламәтлекләре өчен файдалы итеп үткәрә. Уртак күз менән урындагы мәктәптә спорт көрәше буенча балалар, үсмерләр спорт секциясе ачуга һәм шул рәвешле эш урыннары булдыруга ла ирештек. Бына 2 ел инде белем усагында милли көрәш һәм самбо буенча секция уңышлы эшләй. Асылгандан алып 2 ай үткәч тә Каргалы көрәшчеләре зонал ярышта призлы урыннар яулай башланы. Тренер-преподаватель Айдар Килмәматов яшь спортчылар тәрбияләү эшенә бик яваплы һәм ентекле карай. Әйтергә кирәк, яшь булуына карамастан тренерыбыз күп балалы атай да. Каргалы авылында 3-4 бала тәрбияләүче гаиләләрнең булуы, уларның артып торуы әлбиттә шатлыклы күренеш. Улар авырлыктарга баш эймәй, өлкәннәрнең кәңәшен йыкмай, матур итеп тормыш көтә. Дим алганда, Каргалы ерлегендә халык бик тату, тырыш. Нинди генә байрам булмаһын, туймы ул, Корбан байрамымы, я булмаһа кадымәһеме, олыһы-ла, кесеһе лә бергә йыла, бер-берсенә ярдәм итә. Яңа эш урыннары булдыру Каргалыла мөһим мәсьәлә. Яйлап кына был проблеманы ла хәл итү юлын табабыз. Әйтәйек, инвесторлар менән даими һөйләшүләр алып барабыз, бергә эшләйбез. Күптән түгел Каргалы ерләрендә Лынтыр Питер компаниясе эшләй башланы. Хезмәт хакының зур булуы, тулы социаль пакет белән тәкъмин итү, коллективта эшләүчеләргә кайгыртусанлык күрһәтү, буларның бөтәһе лә туган авылдарын ташлап, бәхет эзләп сыгып киткән Каргалы ир-егетләре кире кайтһын өчен үз өлешен индерә. Шугала бында һәркем туган йөрә, туган иле, туган теле, матур, бай, имен һәм уңышлы булһын өчен кулынан килгән тиклем көс һала, тырышып эшләй, дөнья көтә, балалар үстерә, киләсәккә ышаныс белән карай.